күнендә 1 минуттан калып һәлак булганнарны искә алабыз. Минутка миллионнар сыйган. Бүген алтын балыклар да бабаларын, яу кырында ятып калган сугышчыларны искә алырга дип шәһәребезнең дан мемориалына килделәр. Һәйкәлләр исәннәр тынычлыгын саклый. Гөлия, карайлы сугышта яшькә ятып калган бабаларыбыз гомерләрен безгә калдырганнар. Димәк, без алар өчен дә яшәргә тиеш. Дөрестлеңиз, әнә күрәсеңме, күпме солдатның яшәргә дигән өмете өзелеп калган. Соңгы сүзен дә әйтә алмыйча һәлак булганнар алар. Бәлкем, үлем алдыннан бәхилләшү сүзен язып өлгерүчеләр дә бардыр. Хәбәрсез югалган сугышчыларны еллар буе эзләүче бер-ике егетне беләм мин. Ул истабарлар хәтта данлыклы Долина смерти үлем үзәнлегендә дә булдылар. Күрәсеңме, сугышчыларның исемлеге өстәлә тора, бу аларның да эше. Руслан, хаман атлыйбыз да атлыйбыз, сюрприз дидең дә, кая барганны әйтмисең, серне шишендә кая апарасың син мине? Сюрприз, который я тебе подготовил, находится в ГЦДТ. Мы с тобой пойдем в музей на пути к победе. Там очень интересно и увлекательно. О, җиңү юллары буйлап музейына бару минем күптәнге хыялым. Киттек алайса тизрәк. Истабарларның күп еллык тырыш хезмәте нәтиҗәсендә 1991 елда шәһәребездә җиңү юллары буйлап дигән хәрби тарихи музей ачыла. Эзләү хәрәкәте исә Чаллыда 1986 елда барлыкка килә. Ул чорда туристлык клублары нигезендә 15ләп отряд төзелә. Бүгенге көндә Новгород өлкәсендә Россия төбәкләреннән, шул исәптән безнең шәһәрдән КамАЗ истабарлар отряды эш алып бара. Икенче бөтен дөнья сугышы тәмамлануга ярты гасыр үтсә дә, сугыш чын барлыгы тулысы белән ачылып бетмәгән. Истабарлар отрядларының эше физик һәм мораль яктан бик авыр. Долина смерти, үлем үзәнлеге һәр яклап сазлык белән уратылып алынган. Чаллының КамАЗ истабарлар отряды елга 2 мәртәбә шушы җирләргә аяк баса. Үлем үзәнлегендә табылган сугыш белән бәйле экспонатлар балалар һәм яшьләр иҗат үзәгендә шушы музейда урын алган. Сугышчының шәхси әйберләре хәрбинең исемен ачыкларга ярдәм итә ди музей хезмәткәре. Мәсәлән, калак, чынаяк. Истабарларның иң кыйммәтле табылдыгы ул менә шушындый үлем медальоны. Солдат анда яшереп кенә үзе турында кыскача мәгълүмат калдырган. Хәрбиләрнең сирәге генә исем-фамилиясын, адресын язган. Күпләр медальон ясаудан курыккан, ахыры үлем белән тәмамланасын белгән алар. Юкка гына ул үлем медальоны дип аталмый. Поисковики иногда находят и детские скелеты. И вот, в частности, вот эти ботиночки очень маленькие, они принадлежат ребенку. И найдены они не просто так где-то валявшимися в земле, они сняты со скелета, который поисковики нашли во время своей работы. Каралы Руслан, бу солдатларның Сорман районы Рангазар авылына юллаган хаты. Искиткечеме? Былтыр үзең дә үлем үзәнлегендә булдың, әйме сөйләле, менә бу эзләү отряды белән барган экспедициягыз турында ничегрәк булды ул? Поначалу, когда мы приехали, естественно, был небольшой шок. Кругом леса, ночевали в палатке. Кругом одни болота, приходилось одевать сапоги резиновые, до судного прям. И вот даже вот когда ходишь, полностью проваливаешься. Руслан, әйтәле, менә ул үлем үзәнлегендә йөргәндә, менә ул җирләрдән атлаганда нинди хис-тойгылар кичердең? Ощущения поначалу были непонятные, то есть, как я уже повторялся, то есть был какой-то страх, полная неопределенность, что вообще там будет твориться. Даже когда закрываешь глаза, где-то стреляет, там кто-то там кричит, кто-то бежит. А менә сезнең эзләү отряды нәрсәләр тапты, шул турыда сөйләле? Монеты, как наши советские, так и немецкие. Также были ложки. На некоторых ложках даже были следы от пуль. То есть во время военных действий ложка находилась где-то вот у солдата в кармане. И то есть, когда пуль попадала туда, соответственно, и вот ложка или монета тоже оставалась там дырка. Кстати, даже могу показать находки, которые удалось найти там в Долине смерти, в этом музее.
Эстабарлар бу акчаны экспедициянең икенче көнендә тапканнар. Сазлык эчендә аларның күбесе инде тутыккан ди Руслан. Бүгенге көндә чаллы эстабарлары үлем үзәнлегеннән барлыгы 1000 хәрбинең сөякләрен тапканнар. 127 кешенең исемнәре инде ачыкланган. Раз, два, три. Левой. Фархетдинов, Фархиев, Фесхиев, Фаттахов, Фатхуллин, Фахриев, Хабибуллин. Сугышка аларны әниләре, хатыннары, сөйгән ярлары озатып калгандыр. Сөйгәненең кайту хәбәрен китергән кешегә, сөенчегә бирегә дип, күбесенең әле дә сондыгында кулъяулык, исле сабыннар сакланадыр. Ирләре булмагач, күп һөнәрләр хатыннарына күчкән, алар мичтә чыгарганнар, җирдә сөргәннәр. Кулларына мылтык тотып, яу кырына керүче сугышчы хатын-кызларын да онытмасын. 54-нче гимназиянең 10-нчы сыйныф укучысы Назлыгөл Насырова әлеге минутларны 2 ел көтә. Һәм менә ниһаять аларның классына да мәңгелек ут янында соктыру чираты тия. Бер дулкынлану катыш горурлык белән үтим мин әлеге вазифаны ди ул. Польша җирендә ятып калган бабамны уйлап күзгә яшь килә. Тик еларга ярамый. Алар кебек нык һәм көчле булырга кирәк. Налево. Опор шагом. Марш. Пост дал. Пост номер 1. Бәхәссез, биредә укучыларга патриотик тәрбия бирүдә зур эш башкарыла. Җитәкчесе Зөһрә Хәсбулатовның сүзләренә караганда, бу төр тәрбияне бары егетләр өчен генә дип аерып карарга ярамый. Сегодня у нас на посту номер 1 гимназисты 54-й гимназии. Бүген безнең постта 54-нче гимназия укучылары тора. Бик шәп әзерлекле команда җыелды. Игътибар иткәнсездер, аларның күбесе кызлар. Бездән булмый, авыр дигән сүзләр ишетелми алардан. Назлыгөл тырыш кыз. Күрәсезме, егетләр белән ул тигез бара. Мин алардан бик канәгать. Кызлар белән горурланырга була. Ә хәзер Назлыгөлне тагы бер дулкынландыргыч очрашу көтә. Солдатта булган бер апа белән таныштырырга булдым мин аны. Бәйрәм белән сезне котлыйбыз. Җиңү көне белән сезне Кәрим апа. Рәхмәт яусын, рәхмәт яусын. Бик тәмле икән, үзегез шикелле бик матур икән. Кәрим апа, менә сезне үземнең сеңлем Назлыгөл белән таныштырасы килә. Ул мәңгелек ут янында сакта тора. Бик зур рәхмәт сезгә, балам. Менә мин синең кебек вакытта 19-20 яшьләремә киткәндә инде шушы безне 23 февральдә алып җибәрделәр инде. Әйе, Бөек Ватан сугышы вакытында җиңү теләге ир-атларны да, хатын-кызларның һәммәсен дә тигезләгән. Кәрим апа Мансурова да нечкә биленә солдат кайышы буып төзү батальонына эләгә. Новгород өлкәсенең Боровичи аннары Чудово Волхов елгасы күпре төзелешендә катнаша ул. Волхов фронты янында беренче Москвадан безне эшелон белән җибәрделәр. Боровичига барып төштек. Бомбит итәләр иде. Ул Боровичига барып җиткәннән соң беренче чыгардылар бер кыз белән сакка. Анда җилкәбезгә мылтыкны киерделәр. Икебезнең дә ой яктысы якты, ой яктысында торабыз сакта. Шут итсә дә карыйбыз. Кәрим апа, сугыш инде ул. Бөтен җирдә атыш, үтереш. Шулай да менә анда үзегезне хатын-кыз итеп тую мөмкинлеге бар иде. Әйтик, шул гади генә юыну, чистарну мөмкинлекләре бар идеме? Атна сайын муша бирәләр иде, муша кертәләр иде. Муша үзебез җага идек. Без третий взвод, 2-нче взвод иде, кызлар гына идек. Менә шушы кызлар, если башыңда бер сиркә күрсә, сиркәне беләсезме? Ана сиркә күренсә, ана шул керосинны табып, керосинны сиртәйдек дә шуның белән җуайдык. Менә бизәнү әйберләре, инне, кешен сөртеп караганыгыз булдымы? Гомеремдә 88 яшыма җитеп, балам, иренемә кызыл буямадым. Битемә иннек сөртмәдем,
Kürşen sürtmedim. Bir нәрсәгә мин гомеремдә сөртмәдем. Сугыш вакытында егетләр белән дә танышкансыздыр бит. Кемнәр бигрәк тә истә калды? Мари малайы минем артымнан жүрді Николай деген. Ләкин дә ул без менә обед вакытында ашарга утырдык, ашадык, иштек, юл кырыенда, ширемдә. Онда арышма будаймы үсеп утыра иде. Юлның тиягында ул анда кирип китте. Кирип китүе булды. Ул противотанковый минага эләгеп, менә шушындай кусокларга таралды. Менә шуны без күмдек. Гомерегездә җегетләр белән жүрүп, алтын балдак алмагыз. Ул миңа алтын балдак подарить итте. Просто танышкачында. Үзем шулай әшәке булсам да. Ләкин дә мин аны алдым. Яттым җыкларга, җыклаган җиремнән, кулымнан кемдер минем салдырып алды, кулымнан юк булды. И малай да юк булды, Николай да юк булды. Тормыш иптәше Әсхәр ага белән алар 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Кызганычка каршы бүгенге көндә балаларның 3-се генә исән. Әсхәр ага да 9 ел элек дөнья куйган. Шулай да Кәриме апа шөкер итә. Һәр яңа көнен намаз белән башлап, Худайдан сабырлык сорый. Кеше язмышы бер кешегә дә туры килмәй, һәрберсенең, һәрбер кемнең үзенә туры килә. Ләкин дә сезгә бу сугышлар булмасын. Сугышларны күрмәгез, авырлыкларны күрмәгез. Без дә үз чиратыбызда Кәриме апага ныклы исәнлек телибез. Поста торганда хисләнеп, менә мондый шигырь язган идем. Мылтык тотып бүген поста торам, илем, халкым өчен сөенеп, безнең бәхет өчен кайтмый калган солдатларга рәхмәт җиткереп. Мәңгелек ут яна дөрли, ветераннар килә һәйкәлгә, сөйли алар безгә үткәннәрне, киләчәккә биреп киңәшләр. Солдат итеп тоям мин үземне, горур атлап басам постыма. Ант итәмен бабаларымның каны аккан сугыш истәлеген сакларга. Рәхмәт кызым, рәхмәт. Гомереңә изгелек күр, рәхмәт җосын. Илсия Казанда узак була микән ул, әйтмәдем сиңа. Мин шалтыратканда Казанның бөтен уку йортларын йөреп чыкмаган көе кайтмыйм диде. Улына булачак һөнәрне ныклап сайлый бу һәм дөрес эшли. Молодец. Әйтергә дәндеп торам, без бит әле Илсия белән юристада булдык. Улын юрист итмәкчеме әллә? Юк, без икенче мәсьәлә буенча бардык. Хәтерлисеңме, Илсиягә Мәскәүдән хат килгән иде. Бабайның сугышта ачылган саклык кенәгәсен мин дә эзләттем. Юристка шуның буенча киңәшкә бардык. Менә миңа Мәскәүдән хәбәр килде. Мондый хатлар әле әлбәттә бик күп килер. Ләкин менә алга таба эшләргә төртелеп калдым һәм йөреп чыгарлык түгел. Карап чыгыгыз әле. Шуннан да сугыш вакытында һәрбер сугышта катнашкан кешегә избәр кенәгәсе ачкан булганнар 1942 елдан соң һәм Красноармеец исеменә 10 сум салып барганнар булган. Лейтенант исеменә 200 сум салып барганнар. Шушы акча әгәр дә сугышта катнашкан кеше яки вафат булган кеше ниндидер сәбәпләр аркасында ала алмаганын, шушы кешенең туганнары, мәсәлән, сез ала аласыз. Бу банк бары тик нотариуска мәгълүматны бирер дип язылган. Монда берничә адым эшләргә кирәк. Адым эшләргә кирәк. Адымлар мәгълүматны туплау адымлары. Менә 1, 2, 3, 4. Менә шулай карасак, беренче адым кайда туган һәм кайчан туган мәгълүматы булса, бу булды дип әйтәбез. Бу беренче адымны без Казаннан эшлибез. Ни өчен Казан? Чөнки Казанда национальный архив урнашкан. 8 март урамында Казан шәһәрендә. Әгәр дә сезнең бу мәгълүмат бар икән, туган урыны һәм елы, димәк, бу кирәк түгел, икенче адымга күчәбез. Икенче адым безнең Подольск шәһәре. Подольск. Нәрсәсен Подольскта урнашкан? Безнең военный архив Подольскта урнашкан икән. Димәк, әгәр дә сезнең бабайыгыз сугышта катнашкан кыягыз булса, димәк кирәк түгел. Бармы сезнең кыягыз? Юк. Ансы да юкмы? Күп кешеләр ансы да юк. Гадәттә сугышта катнашкан кыягыз дисәк, оныгы мөрәҗәгать итте. Военный билет бу бабай сугышта катнашкан. Һәм шушы военный билетта бөтен мәгълүмат бар. Дивизиясы, ротасы,
кім пулеметчик болып, солдатмы, кім бүтінісі мәгълүмат бар. Үшінші адым, шушы Мәскәү шәһәренә язасы була Неглинный урамына, монда Центральный банкның мәгълүматы. Гадәттә бит менә бу акча избәр кенәгәләре Центральный банк исемендә ачылган булган. Монда сез бу адымны эшләгәнсез. Һәм сезгә җавап килгән. Зинһар өчен нотариус запросы булсын. Нотариус запросы буенча мин сезгә мәгълүмат бирәм. Башка очракта бу банковская тайна. Хәзер нотариуска барырга кирәк. Ләкин нотариус таләп итәчәк сезнең туган урынын, туган җылын һәм вафат булган кыягазы. Сезнең вафат булган кыягазы бармы? Сугышта хәбәрсез югалган. Демәк, үлү турында таныклык кыягазыгыз бар. Бу нотариуска җитәрлек дип булый. Илдар Марсович, сез дә бит үз бабагызның кенәгәсен эзләткән идегез. Ничек соң өчен ачыгып булдымы? Бабайның шушы кенәгәсен, мәгълүматын туплауында күп эш эшләдем. Ләкин кызганычка каршы менә әйтеп киткән бит мин сезгә, менә бу схема буенча менә монда баш тарту кыягазы килде. Менә карагыз. Мин аны әзерләп куйдым. Менә монда минем бабам турында националь архивта мәгълүмат юк дигән. Бәлки монда дөрес фамилия язылмаган. Бәлки исем дөрес язылмаган. Мисал буларак менә күрсәтим сезгә, карагыз. Монда бик кызык җавап килгән. Архив справка бирелә. Сораган кешегә, ягъни менә миңа бирелде. Авыл Зычебаш, Минзәлә уезды Уфа губерниясе, значится, ягъни бар Иоанн. 22 сентябрь айның 1907 елда туган. Менә карагыз, нинди кызык архив мәгълүматы. Мин дә шундый хат язарга булдым әле. Менә минем бабай 1942 елны үлеп кала. Без соңыннан аның күмелгән урынын соратып хат яздык һәм безгә җавап килде. Демәк, сезнең нотариуска менә бу эшләнелде. Бары тик туган урыны һәм туган елы билгеле түгел. Менә сезгә национальный архивның справкасы кирәк. Безнең әлбәттә әле Аллаһка шөкер, исәндә бабайлар бар, әбиләр, алар әгәр дә исән икән, әлбәттә үзләре шушы Центральный банк Россия Федерациясының Мәскәү шәһәренә язып, үзләре гариза белән мөрәҗәгать итә алалар. Бәлки без язып бирербез бу хатларны, бары тик аларның кул куяларын нотариаль рәвештә рәсмиләштерергә кирәк. Илдар Марсович, зур рәхмәт сезгә. Сез безгә шул кадәрле булыштыгыз. Зур рәхмәт. Без сезгә гали киләбез. Мин дә сугыш кырында ятып калган бабам Ясин Хайдар улының мәгълүматларын соратып Казан архивына хат юлларга булдым. Кырык бишнең иде майкайы, әткәй күрми киттең мине, күрми калдың инде улыңны. Улың үзе күптән әти булды, кабатланды миндә бу исәнең. Әткәй, Бөек җиңүгә 67 ел. Үзе бер гомер. Шул кадәр ара сугышсыз яши алу ил өчен, халык өчен зур бәхет. Иминлекне бер нәрсәгә дә алмашып булмый. Илдә тынычлык булсын.